Мәктәпләр Валя керде дә Валя да Ульяновска бер остановка. Мин ди подножкада кайтам ди. Мин дә утырдым Валя белән подножкага. Үле. Бер остановка, ул кояш август ахырында бул. Ул кояш, җил, поезд бик каты бара. Курка-курка бардык инде. Шуннан вокзалда төштек тә иң башта ашарга алдык. Бу күмәч белән помидор. Төштек речной портка. Ансында инде курыкмадым, билет алдым, естем бар бит. Ашаудан не, Валяны ашаттым, Казанга киттек пароход белән. Кичке төнне утырдык та Казанга пароход белән киттек. Казанда Гладилов урамында. 16-нчы вечерний школаны бетердем. Шуннан 113-нчы мәктәпкә пионер-вожатый булып эшкә кердем. Унны битер унда укыдым да, эшли дә башладым. 10-нчы классны бетереп чыгып киткән идем, мин эшләгән мәктәптә. Гөл булышадыр пионер эшеннән. Шуннан белдем дә, ул физика укыта икән, заочно кергәндә, монда физика укыта икән. Аның белән сөйләштек тә кіріп киттем учительскийга, Күлбаш мәктәбенең ишегеннән. Шунда кірсәм, 2 кеше утыра. Берсе ир кеше, дневниклар тикшереп утыра, икенчесе бер кыз, без аның белән институтта очрашкан идек, документы давать итәргә барганда. Мин Аракчинода эшлим ди, торам ди, монда укытам ди.